إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне алып килгән, безнең өчен иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә гынах кылудан сакланыгыз. Аның шикләрен бозмагыз, саклагыз һәм белегез. Аллаһның көче һәр кемгә җитә. Аллаһ һәр кемне күрә һәм ул һәр кемне белә һәм безгә иң якын зат булып тора. Хәтта муеныгыздагы тамырыгызга карый да без үзебезнең кыдратыбыз белән, рәхим шәфкатебез белән сезгә якын дип Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсенең Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте. Шулай ук Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла та'ламуна шай'a." Аллаһ Тәгалә сезләрне әниләрегезнең карыннарыннан бу дөньяга чыгарды. Сез бер нәрсә белмәгән хәлдә ди. Бу дөньяга бер генә бер сабый да галим булып һәм башка ниндидер зур гыйлемнәр иясе булып килми. Без бер нәрсә дә белмәгән хәлдә килдек. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Ва җа'ала лакумус сам'a вал абсара вал афида." Аллаһ Тәгалә сезгә ди: "Мин бирдем ишетү өчен колаклар ди. Күрү өчен күзләр ди. Вал афида, йөрәкләр ди." Кайбер тәфсир галимнәре акыл турында әйтәләр, монда сүз бара дип. "Ла'аллакум ташкурун", бәлки сез шушы нигъмәтләр өчен рәхмәтле булырсыз, шөкер итерсез, диде Нәхл сүрәсе 78-нче аят. Аллаһ Тәгалә шушы аятта үзенең үч безгә булган нигъмәтен искә ала. Ишетү, күрү һәм безнең йөрәкләребез. Һәм шушы нигъмәтләр өчен шөкер итәргә боера. Без бу нигъмәтләрне Аллаһдан икәнен танып, аларга күпмедер дәрәҗәдә шөкер итәбез кебек, ләкин бер генә бер кеше дә ишетә торган колагының, күрә торган күзенең чын бәясен, бу никадәр кыйммәтле байлык икәнен аңлый да, белә дә һәм моның өчен шөкер итеп бетерә дә алмый. Чөнки беребезнең дә күзне базардан сатып алганыбыз юк. Беребезнең дә колакны кулыбыз белән тотып ясап караганыбыз юк. Һәр берсен Аллаһ бирде. Һәм шуңа күрә Тәбәрәк сүрәсенең 20-нче аятында Аллаһ тагын шушы үч нигъмәтне искә ала. "Кул хуаллази", әйтте, ул Аллаһ, "аншаакум", Аллаһ сезне үстерде, бу дөньяга китерде. Кичкенә сабый баладан ир егетләр булып, кыз балалар булып үстегез. "Ва җа'ала лакумус сам'a", Аллаһ сезгә ишетү өчен колак бирде. "Вал абсар", күрү өчен күзләр бирде. "Вал афида", Аллаһ сезгә йөрәкләр бирде. "Калилан ма ташкурун", бигрәк аз шөкер итәсез, диде. Шушы нигъмәтләр өчен сез бигрәк аз
шөкер итәсез, диде Мүлк сүрәсе 20-нче аят. Җәйге эсселәрдә, бигрәк тә шушы нигъмәтләрдән күз нигъмәтенә тукталасы килә. Күз нигъмәте беренчедән ул шул кадәр кыйммәтледер, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә әгәр дә арагыздан берегезне шушы нигъмәттән мәхрүм итсәм, чөнки арабызда бар шундый кешеләр, алар иртә белән күзләрен ача алмыйлар. Алар иртә белән янында булган баласын, хатынын, ирен күреп ләззәтләнә алмыйлар. Һәм Аллаһ Тәгалә кемнәрне шушы нигъмәттән мәхрүм итсәм, һәм ул моңа сабыр итсә, мин аңа җәннәт бирәм, диде. Минем җәннәтем аныкы, диде. Һәм Имам Аль-Бухари риваятында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инналлаһа қала", Аллаһы Тәгалә әйтте, ди, бу кутси хадис. "Иза бталайту абди бихабибатайхи", әгәр дә мин бәндәмне сынасам, ди, күзләр белән дими, бихабибатайхи, хабиба дигән сүз яраткан, сөекле дигән сүз. Сөекле дигән сүз. Хабибыбыз, Пәйгамбәрбез дип әйтәбез. Сөекле ике әйберсе, ди, ике яраткан дустын алып сынасам, ди, ягъни күзләр дип әйтми, моны галимнәр әйттеләр, күз турында сүз бара. Аллаһы Тәгалә белә, безнең өчен күзләр, алар бик якын. Хәтта якын кешеңә нәрсә дип әйтәләр? Күз карасы диләр. Күз карасы диләр. Шуңа күрә күз ул бик кадерле була. Күз ул бик якын була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күз дип әйтми, яраткан ике дустыгызны алсам, ди. Алсам, ди, ягъни кемнедер сукыр итсәм, ди. Һәм ул шуңа сабыр итсә, ди. Фасабара ауаттуху минхум аль-җанна, ди. Менә шушы ике дустын югалткан өчен, ике күзен шуңа сабыр иткән өчен алмашка мин, ди, җәннәт бирәм, ди. Аллаһ Тәгалә җәннәт белән түлим, ди. Шушы күзләрдән мәхрүм калганга сабыр иткән өчен, ди. Шуңа күрә җәмәгать, Раббым Аллаһ күзләре белән сыналган кардәшләребезгә сабырлыклар бирсен. Әҗр саваплар бирсен. Шушы якты дөньяда кояш нурларын күрә алмаганнар өчен, шушы якты дөньяда газиз әнкәйләренең йөзләрен күрә алмаган өчен, сабый балаларының йөзләрен күреп ләззәтләнә алмаганнар өчен, шуңа сабыр иткәннәр өчен Аллаһ җәннәттә Раббыбызны күреп, аның дидар шарифын күреп ләззәтләнергә аларга насыйп итсен. Амин. Күз Аллаһының зур нигъмәте, хабиба, якын дустың, диде. Икенче яктан күз ул зур әманәт, зур сынау. Һәм шушы күзләр өчен, һәм шушы күзләрне ничек кулландык, шуның өчен һәрберебез җавап тотачакбыз. Әгәр дә күзең хәләлгә төшсә, бу зур шатлык, бу сиңа тормышта зур җиңеллек, мәчеткә дә барып булмый. Әгәр дә күзең күрмәсә, бик авыр булыр иде. Шулай бит. Бу синең өчен зур файда, күз белән күпме куркынычлыкларны күреп сакланабыз. Менә машина килә, менә чокыр монда кирмибез. Бу безгә бик зур файда, бу безгә бик зур нигъмәт. Әгәр дә Аллаһ хәлал кылган эшләрдә файдалансак, әгәр дә бу күзләр харамга төшсәләр, файда зур зыян булып әверелә. Шатлык зур хәсрәткә әйләнә. Җиңеллек башыбызга авырлык булып төшә. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә һәрберебездән сораячак, шушы күзләребезне нәрсәгә кулландык? Хәләлгә генәме, әллә харамнарга дамы? Әгәр дә хәләлдә булса, шатлык булып кайтыр. Әгәр дә күзләребез дөньялыкта гынахка чумган булсалар, бу безнең өстебезгә хәсрәт һәм газап булып кайтыр. Иннас-сам'a вал-басара вал-фуада. Аллаһ Тәгалә янә Коръәндә шушы өч нигъмәтне искә ала. Ишетә торган колагыгыз, ди, күрә торган күзегез, ди, һәм йөрәгегез, ди, куллу улаика кана анху мас'ула. Һәрберсе өчендә
қиямет күнінде сұрау алынашақ дейді. Күзің білән нәрсе қарадың, нәрсе күзледің? Құлақларың білән нәрселер тыңлап жүрдің? Кім ішіндір Аллаһының бейік китабы Құр'ан тыңлау андый зур ләззат кетірмей, кімніңдір ғайбетін сөйлеп, пыш-пыш-пыш келіп, қаралы тігінің бит фәлән болған екен, тігінің бит түгән болған екен деп, шуның білән ләззәтләнә. Тоқта, нәрсе айттың деп, шуңа күрә құлағыңны нәрсәгә қолландың, һәрбірсі ішінде жауап тұтасың дейді Аллаһ Тағала Әл-Исра сүрәсінің 36 аятында. Әлбәттә, җәмәгать, ісі жәй шырларында хатын қызлар киімнәрін тизрәк салып аталар. Үзләренең ғаурәтләрен ашалар. Шайтан да тик ятмый. Ул кытырта, ул вәсвәсә кыла һәм күп ирләр өчен, күпчелек ирләр өчен шушы җәй шырлары кызганыч ул гынах җыюга зур бер сәбәп булып кала. Чөнки монда да ғаурәт, монда да ғаурәт. Һәм мөселман өчен әлбәттә бу шырлар зур сынау булып тора. Аллаһы Тәгалә шуңа күрә йөрәгендә иман булган бәндәләренә мөрәҗәгать итеп әйтә. Кул лил муъминин ди. Әйтти иман ияләренә, мөселманнарга әйт бу сүзләрне ди. Ягудду мин абсарихим ди. Күзләрен төшерсеннәр ди. Күзләрен төшерсеннәр ди. Теге озын аяклы кызны күреп, күзен тондырып карамасын. Теге ғаурәтне күреп, аңа қарап сықланмасын. Мойыннарын кәкірәйтә. Күзләрен төшерсеннәр ди. Ва яхфаду фуруҗахум. Һәм үзләренең тәннәрен сакласыннар ди. Зинадан, бузыклыктан сакласыннар, азгынлыктан. Залика азка лахум. Бу алар өчен чисталыкка якынрак булыр ди. Бу алар өчен хәерлерәк ди. Һәм белсеннәр, инналлаһа хабирун бима яснагун. Белегез ди, Аллаһ бүтән кылган эшегезне белеп тора ди. Кемнең нәрсә карап йөргәнен, кемнең нәрсә сөйләгәнен, кемнең кайда нәрсә кылганын Аллаһы Тәгалә белеп тора. Нур сүрәсе 30 аят. Нур сүрәсенең 31 аятында Аллаһ шушы ук әмерне аерым мөселман хатыннарына әйтте. Кул лил муъминат диде. Муъмина хатыннарга әйтте, ягдудна мин абсарихинна ди. Үзләренең күзләрен төшерсеннәр ди. Ва яхфазна фуруҗахунна. Һәм тәннәрен азгынлыктан саклансыннар ди. Айы җәмәгать, иң куркыныч, иң зур гынахларның берсе ул зина булып тора. Аның шушы зинаның ыргаклары, күрүшоклары ул бик еракларга сикерә. Кемдер уйлый икән, менә зина ул әле ерак, мин зинага ерак торам дип алданмасын. Зина ерак кебек тыелса да ул бик яккан. Чөнки ул бүтән якка кармакларын салган үзенең, бүтән якка. Һәм әгәр дә кеше шайтанга бирелеп, гафиллек белән уйламыйча, шушы бер ыргакка эләгә икән, оннан ышкыну бик авыр. Һәм ул ыргак катушканы, спиннингны тарткан кебек балыкчы зина үзенә тарта. Аны җибәрәсе, ул синең өчен көрәшә. Һәм менә шушы ыргаклардан котыла алмыйча күпме егетләребез, кызларыбыз шушы офәткә кирип шума, зинага кирип шума. Шуңа күрә зина юлы кайвакыт сизелми дә кала. Ул ыргаклар безнең күзләребезгә ябыша. Ул ыргаклар безнең телләребезгә ябыша. Аяк кулларыбызга ябыша. Менә бу кул булсынмы, күз булсынмы, сөйләшү артык майлап сөйләшү булсынмы, ирнең хатын кыз белән, хатын кызның ир белән. Менә булар зинага юл булып тора. Зинага юл, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә зина кылмагыз димәде, вала тaqrabuz зина диде. Зинага якында килә күрмәгез диде. Чөнки анда ыргаклар бар. Алар сине эләктерә, үзенә тарта. Һәм җәмәгать күз карашы. Менә бу спиннингның иң еракка очканы. Иң ерактан тартып китерә балыкны, жертваны бу күз карашы. Әле телдә барып җитмәде. Әллә кайдан күз кирәкмәгәнне күреп ала.
һәм ул аны телефон камерага төшереп алган кебек, кешенең хыялы аны нишләй төшереп ала. Күзен алганнан соң да аның күз алдында һаман тора. Кем минем белән килешми, бөтенебез килешә. Кай вакыт тегендә, каядыр кибеттә, каядыр базарда күз төшкән хатын-кыз икешәр көн буе иренең күз алдында йөрергә мөмкин. Димәк, нәрсә булды? Ыргак эләкте. Эләкте җәмәгать. Шуңа күрә bütün нәрсә башлана күз карашыннан. Күз ул тәрәзә. Тәрәзәдән ишеп керә ук. Укның башы очлы, һәм анда агу куелган. Ул ук тәрәзәдән килеп кергәч, туп-туры йөрәккә килеп казала. Ә йөрәк нишли? Кан куа. Йөрәккә агу керә дә, bütün тәнгә агу кан белән тарала. Менә бу күз карашы, җәмәгать. Күз аша керә. Аннарсын аны тагын күрәсе килә, тагын барасы килә. Аннарысын күрү җитми, барып сөйләшәсе килә. Сөйләшкәндә телләрне майлап, флиртовать итәсе килә. Бик күп кардәшләрдә бу бәла бар. Бигрәк тә заманында җахилиятне күргән кардәшләрдә флирт дигән әйбер кибеттә сатучы булсынмы, башкасы булсынмы, кирәкмәгән шуткалар, кирәкмәгән ипи алыр өчен ул кирәкми иде ул сүз. Бөтенләй кирәкми иде, ләкин ул сүзне әйтергә кирәк менә. Теге кызның да башына кертергә кирәк агуны, үзенә дә кертергә кирәк. Менә шуңа күрә җәмәгать, тел булсынмы, кул булсынмы, синең аякларың шунда барумы, бөтенесе соучастник. Бөтенесе соучастник. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән. Бу Имам Бухари һәм Муслимда килә. Аллаһ Тәгалә дигән һәр кешегә зинадан булган өлешен бирде ди. Димәк, бу сынау бөтенебезгә килә. Һәр беребездә зинадан булган бер өлеш тәкъдир кылынган. Тәкъдир кылынган ди. Һәм санап китә, нинди өлеш? Күз зинасы ди. Ул синең карашың ди. Бүтән кеше күрә. Бүтән кеше шушы эштә катнаша, димәк. Күз зинасы ул караш ди. Тел зинасы ул синең, менә бу флирт, менә бу синең җайлап, майлап, төрттереп сөйләшүең, кирәкмәгән сүзләр кулланып, кыстырып. Менә бу синең күз, тел зинасы булып тора. Димәк, зина башланды. Күзең төшеп, зина башланды. Телең матур сөйләп, аны башына әйләндерергә. Синең зинаң башланды. Һәм Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Ә эштә нәфис инде хыяллана ди. Хыяллана ди. Инде булды бу сатучы күптән синеке инде. Әйе. Хыяллана ди. Ятаманна, ашкына ди. Ашкына. Ә инде тәне ди. Бигрәк тә җинес агзасы, яки шушы хыялларны тормышка ашыра ди, яки кире кага ди. Менә бу хадис җәмәгать безгә нәрсәне күрсәтә? Зинаның бер өлеше инде башлана күз карашында. Телдән, кулдан, синең аякларың шунда ашыга. Никтер синең һаман шул кибеткә барып әйбер аласың килә. Чөнки ул кибеттә шул сатучы тора. Менә шулай иттереп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән хадис тормышка аша. Һәр беребездә дә нәрсә? Зинаның сынавы бар, аның өлеше бар. Ничек соң шушы тәрәзәне ябырга, жалюзиларны ничек төшерергә? Бик авыр җәмәгать. Бик авыр. Кулны әйтәләр бит сабый балага, кулыңны тый диләр. Кулны тыю кай вакыт җиңелрәк. Бәйләп кесәңә тыгып куйсаң да була. Аякны тыю җиңел, ә күзләр алар сизми дә каласың, яшен тизлегендә, тегендә дә төшә, монда да төшә. Һәм аны кай вакыт төшкәннән соң алу бик авыр була. Шуңа күрә ничек йөгәннәргә, чөнки без белергә тиеш. Ират өчен иң зур фитнә җәмәгать. Хәтта байлык та түгел. Ниндидер зур алтын, көмешләр дә түгел. Кай вакыт алтын күреп хатын-кыз аза. Ә ират әйтә, нәрсәсе бар инде бу сары тимернең ди. Ә иратның алтыны фитнәсе ул хатын-кыз. Шуңа күрә Бухари, Муслимда килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма таракту бa'ди фитнатан адарра 'ala ar-rijali min an-nisa." Мин ди үземнән соң ди, ирләр өчен иң зур фитнә ди, миннән соң калган ди, иң зур фитнә ди.
ирләр өчен ул хатын-кыз ди. Ул хатын-кыз ди. Шуңа күрә җәмәгать, хатын-кыз ул бик зур нигъмәт. Ләкин Аллаһ Тәгалә иратның нәфсенә хатын-кызга булган шахватны шул кадәр салган, хатын-кыз иң зур фитнә булып тора ирләр өчен. Һәм ничек итеп шушы күз карашын йөгәнләргә? Әлбәттә, һәрберебез күзебезне каядыр төшергәндә дә, алганда да белергә тиешбез Аллаһның безне күреп торуын. Кая гына барсаң да. Син кырыңда бер кардәшең дә юк. Кырыңда хатының да юк. Хатын булса, кем хатыннан курка, ул тизрәк күзен яшерә. Флиртовать та итми. Кат итеп кенә сөйләшә, хатын кырда, хатын кырда булмаса алай түгел. Шуңа күрә хатының кырда юк, кардәшләрең юк. Аллаһ Тәгалә сине күреп тора. Аллаһ сине күрә. Шуңа күрә үз кырыңда Аллаһның сине күреп торуын тоеп торсаң, карашыңны тыю җиңел була. Һәм гомумән мөселман кешесе үзенең иманы, тақвалыгы өстендә эшләргә тиеш. Тақвалык ул тәндәге иммунная система. Менә кешенең иммунитет нык булса, врачлар әйтәләр бит, нужно укреплять иммунитет диләр. Иманитет. Менә синең иманың, тақвалыгың Аллаһ белән йөрәгең нык бәйләнештә булса, автоматик рәвештә, автоматически гынахлардан тыелу җиңел була. Карагыз, 13 ел Пәйгамбәребез кешеләрнең Аллаһка булган тақвалыгын тәрбияләде, иманын тәрбияләде. Шул кадәр Аллаһны ярата башладылар. Шул кадәр йөрәкләре Аллаһ белән бәйләнде, Аллаһ Тәгалә бер мәртәбә әйтте: "Хәмерне ташлагыз", хәмерне ташладылар. 3-нче аятта бер тапкыр Аллаһ катгый рәвештә әйтте. Чөнки Коръәндә харам кылынган хәмерне, аракыны бер аят ул. Ачыктан ачык кешеләр ташладылар. Намаз укы диде Аллаһ, намаз укый башлады. Чөнки йөрәкләр әзер иде. Кешенең иммунитет ныгыган сайын ширләр кирми башлый. Гынахтан тыелу күпкә җиңел була башлый. Менә кем күптән намазда, кай вакыт сездән сорыйлардыр: "Ничек син тәмәкене ташладың? Ничек син аракыны ташладың?" дип. Мөселман кешесе белә аракыны ташлау җиңел түгел. Менә кем 10 ел 5 намаз укып, сабыр итәм инде 10 ел арак эчмичә дип, кем шулай йөри? Беребез дә юктыр, иншалла. Әгәр дә кемнеңдер инде ул аракы вәсвәсәсе кирмәгән булса. Шуңа күрә мөселман өчен аракы эчмәү җиңел эш. Мөселман өчен сүгенмәү җиңел эш. Мөселман өчен тәмәке тартмау ул җиңел эш. Әлхәмдүлиллаһ. Мөселман өчен дуңгыз ашамау ул җиңел эш. Ләкин мөселман ничә ел намаз укыса да, аның барыбер күзе төшә хатын-кызга. Шуңа күрә бу зур фитнә. Иманны ныгытырга кирәк. Аллаһ белән мөнәсәбәтебезне. 5 намаз. Аллаһ Тәгалә тормышыбызны нигә 5 намаз белән бәйләде? Иртән намаз белән башлыйбыз. Көндез намаз, төнне намаз. Ни өчен? Ул безгә терәк. Без барабыз болотадан, сазлыктан, дөнья монда да тарта, монда да тарта. Тегедә гынах, бу да гынах. Без шушы таякларга тотынып барабыз. Аллаһ Тәгалә Ганкабут сүрәсендә нәрсә диде? Иннас-салата танха анил фахшаи вал мункар. Дөрестлектә намаз тыя кешене, туктата кешене бузык, яман эшләрдән диде. Намазларыңны нык итеп сакласаң, Аллаһ сине саклаячак, как бонус. Шушы намазның бәрәкәт итеп, Аллаһ сине үзе гынахлардан саклаячак. Һәм белегез, әгәр дә ниндидер гынахка шума башласагыз, ихтибар итегез намазларыгызга. Димәк, проблема намазларыгыз белән. Намазыгызны сакласагыз, Аллаһ сезнең динегезне саклый. Намазыгызны җимерсәгез, бөтен динегез җимерелә. Шуңа күрә мөселман һәр вакыт 5 намазга тотына. Бу Аллаһның вәгъдәсе булып тора. Шулай ук җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, әгәр дә телең, ашказаның харамнан тыелса, хәләлнең тәмен тыя башлый. Хәләлнең тәме булсын өчен харамнан сабыр итәргә кирәк. Бик күп мөселманнар рәхәтләнеп утырып тәмнәп шәй эчәләр. Мөселман булмаган күпме ирләр шәйнең бер тәмен дә татымыйлар. Ни өчен? Чөнки аларга тегенең тәме кирәк. 3-4 ират җыелса, хатын-кыз кебек алар шәй эчеп утыра алмыйлар. Алар бит мужиклар. Аларга тизрәк яртыны чыгарып, менә шуннан соң китә разговор, шуннан соң елмая башлыйлар. Шулай аларны шәй белән алдап булмый. Ни өчен? Чөнки аларның авызлары бузылган харам белән. Әмма харамнан сабыр итсәләр, кардәшләр белән утырып шәй эчүдә шул кадәр ләззәтле икәнен алар белмиләр.
Шуның кебек, хәләл белән күзеңне шатландыр. Хәләл хатының өчен Аллаһка шөкер ит. Шуның белән ләззәтлән. Әгәр дә харамнан тыелсаң, өйдәге хатының матур булачак. Әгәр дә кеше зина кылып, бузыклык кылып йөрсә, бер кашан да аның өйдәге хатыны матур булмаячак. Күпме генә матурым дип алдаса да. Хәләлнең тәмен белер өчен харамнан тыелырга кирәк. Һәм монда әлбәттә җәмәгать, хатын-кызлар да игътибарлы булырга тиешле. Әгәр дә иремнең күзе харамга төшмәсен дисә, хатын-кыз белергә тиеш. Ират өчен ул зур фитнә. Хатын-кыз үзен карарга тиеш. Мөселман хатыны ул матур булырга тиеш. Ул үзен үзе карарга тиеш. Утырсын кирәк булса диетасына да, үлмәс ашка. Карасын үзенең фигурасында. Йөгерсен дә, спортзалга да барсын, мөслимәләр йөриләр. Чиста тотсын үзенең, пак тотсын үзенең тәнен. Һәм кызганыч ул кайвакыт ирләрен сугып киләләр хатыннар. Менә ирем икенче хатын алам дип әйтте әле, менә кабахат мине. Ул чыгып китә, форчикны ачып җилләтәм бүлмәне. Шундый хәлләр булды. Чөнки ис килә, тирисе килә. Хатын-кыз үзен карамый, ирен сугып йөри ха. Хатын-кыз үзен карарга тиеш. Ул матур буларга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Иң яхшы хатын шул диде. Кайсы хатынга ире карагач сөенә диде. Ире карагач, хатынын күргәч, әлхамдулиллаһ дип сөенеп куярга тиеш. Хатын-кыз шуңа тырышырга тиеш. Аңлыйм, хатын-кызның эше күп. Кемдер әйтә, мин дәүләт эшендә вакытым юк ди. Дәүләт синнән башка да барыр. Ирдән башка булмый җәннәткә кирип. Ирең дәүләт эшендә эшләсен. Син беренче чиратта дәүләт эшендә эшләсәң дә, кайдыр укытучыдыр син, кайдыр башка эштә беренче чиратта ир. Әгәр дә дәүләт эшен эшлим дип иреңнең хакын кимсетсәң, юк син Аллаһның рәхмәте. Мин хәтта мәдрәсәгә көне-төне йөргән апаларга да шуны әйтәм. Сез көне-төне Коръан укыйсыз мәчеттә. Сезнең ирләрегез анда рәнҗеп ятмыймысың? Хатынын көтеп, холодильниктан суынган пилмән ашап, суынган кичке ашны ашап, кичәк ашны ашап. Шуңа күрә Коръаныгызны укыгыз да барып кайтып китегез тизрәк. Ирегезгә хәерле ризык бирегез, сөендерегез. Менә сезнең җәннәтегез шунда. Шуңа күрә баладагын ирдән кадерле кайбер хатын-кыз әйтә, минем иремгә игътибарга вакытым юк, балам күп ди. Җәннәттә беренче чиратта ирегезнең хакы өчен җавап бирәчәк хатын-кызлар. Шуңа күрә балаңны ничек кенә яратсаң да, тырышырга кирәк, хатын-кыз булып калырга, мәшәкатьле булса да бу безнең динебез. Шуңа күрә күзне саклауда хатынның да өлеше зур. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Әгәр дә берегезнең күзе нәфис бер шит хатынга төшеп, нәфисе уянса ди, тизрәк чапсын үз хатынына ди. Тизрәк чапсын, туйынсын үз хатыны белән ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хәлал кылды. Кемгәдер никах ваҗиб, ул өйләнергә тиеш, өйләнмәсә гынах аңа. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен. Аллаһ Тәгалә безне сакласын, күзләребезне, тәннәребезне, балаларыбызны, киләсе нәселләребезне шушы олуг афат, бәла хәсрәттән, зина афатларыннан һәм инде шушы җәйге эсселәрдә гынахка чумып бетүдән Раббыбызны сакласын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.